Достар, тәмле крәшнең чираттагы чыгарылышында бездә кунакта, республикабызда, Казаныбызда Аш-су өлкәсендә чып-чын мастерлар, осталар булган, чын пешешләр, шеф-поварлар. Минем уң ягымда басып торучы әлеге мулаем, матур, шибәр, уңган ханым тәмле булсын рестораннар шелтәре ресторатор хуҗабикәсе Риздапа Хусейнова, һәм инде Казаныбызның Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев булачак. Димәк, Шимбә көнне көндезге 11-дә ТНТВ каналында тәмле крәш тапшыруын карагыз. бик тәмле, бик тәмле, бик тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.